Сәлем милләт! НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыру үз эшен башлап җибәрәм. Барыгызга да яхшы кәеф теләп, чираттагы кунагыбыз белән танышыйк. Тапшыруыбызда кунакта бүген Рамина Петрова, исәнмесез? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез, кәефегез? Ул да гел. Елмаеп кына торасыз, әйме? Әйдәгез әле, сезнең тарихыгызга күз салыйк әле, сөйләп китегез әле үзегез турында. Мен үзем Зәй шәһәреннән булам. Мен булай үзем Нижегамскида тудым, просто әйбердә шундый мөнәсәбәт килеп чыкты. Зәйгә күченеп киттек, шунда үстем, укыдым, татар гимназиясендә укыдым. Аннан соң инде укыганнан соң нигә кирдем, училищега кирдем. Алабуга мәдәният һәм сәнгать училищесында укыдым. Хор бүлегендә. 3 ел дәврендә укыдым. Бик күңелле иде, бик кызык иде. 3 елдан соң Казанга киттем укырга тагы да. Анда мин татар гуманитар педагогик университетында кирдем. Аннан соң инде ул КФУ булды инде. Булай инде КФУ бетердем мин шулай инде. Бер җиргә кирдегез, икенче җиргә. Минем үземнеке дә шулай. Менә мәктәптә укыганда сез ничәнче сыйныфта үзегезне менә шушы сез инде укытучы булсагыз да музыка дөньясына бәйлеме? Ул инде ничәнче сыйныфта аңладыгыз менә шуны? Качан килде ул сезгә? Бәләкәй вакыттан инде. Әни минем үзенә укытучы иде. Хәзер пенсиядә инде ул. Укытучылар нәселендә. Шулай әйтергә була инде. Безнең әни ягында бөтенесе җырлыйлар, кем баянда, кем нәрсә кәйдә уйнаганда. Яни минем биюче, ул хәтта шунда татар гимназиясендә укыган итте, эшләде ул. Сәламәтлек сәгатен алып барды. 5нче класстан бирле ничек мине күреп алды, бер менә Валюлина Альфия Хамисовна безнең руководитель менә ничек күрде ул мине. Вообще ничек булды ул? Мин хорда басып тора идем җырлап. Туктале ди, сине кыз җырлый менә, әйдә минем яныма килсен дип әйтте дә, шуннан соң китте инде. Вокальный хореографический ансамбль Мирас иде инде ул. Хәзер дә бар ул. Зәйдә әйе. Вот шунда 11нче класска хәдик җырладым. Әле студент булган вакытта да килеп җырлап китәдек. Вот кайда гына булмадык без. Әле гастрольләр белән Казахстан, Турция, Мәскәү. Данлыклы ансамбль бу димәк. Без кайда гына булмадык. Афәрин. Ни өчен менә нәкъ педагогия институтына кирдегез сез? Монда бит инде сез мәдәният институтына кирә ала идегез. Ул бәлки менә күп кеше бит инде әнисенә карап, юк, мин укытучы булмыйм дия. Онтырда бик күп вариантлар бар иде. Но бу булачак укытучыларга менә сөйлибез. Бетни, югарырак иде культурага караганда, чөнки менә башта экзаменнар неде иде, менә консерваторияга кире алмай, барадыр педагогическийга, музыканттар сүрәтебә педагогка кире алмыйдыр, ул китәдер, клубка китәдер. Кисәбез без. Кем институт педагогия институтына кирми шул мәдәнияткә бар. Шулай дәйме дә китәдер. Бүтән серләрне шишеп бетердем инде. Вот, шул, ничектер... Күңел тарткан инде ничектер шулай. Без анда мин генә түгел идем, без анда бер ничә кеше идек, без кергәндә, әлбәттә безнең кем бетерде алдан училищеда, алар да кирделәр нигә. Петка әйдәгез безгә, дидем, әйдә, все, киттек, менә кирдек. Алайса башка сорау, нәкъ Казанда укыганнан соң ни өчен янәдән Түбән Камага әйләнеп кайттыгыз? Монсы миңа да кагылышлы. Дипломны тоттык та инде карап торабыз. Коя барым. Хәзер без укыганда распределение юк иде. Шуннан соң инде без утырып, карап шул дипломга кая барыйк. Минем апам да эшлидер әйбердә как раз, директор булып инде. Әйдә безгә кил монда Нижегамскига диде инде. Юк. Шалтыратып, сорап, кирәкме, музыка укытучылары дип инде, җыр укытучылары кирәкме дип инде сорадык та инде. Әйттеләр, шунда кирәк. 5нче мәктәптә башта эшләдем мин 3 ел буе.
3 жыл эшләдем дә киттем Казанга. Кирде. Яки әйләнеп кайттыңыз. Әйе, кайтты. Дә шуннан. Шунда 1 ел эшләдем. Неде? Балалар бакчасында эшләдем. Йөздә ничәнче исемдә дә түгел инде яра. Шунда эшләдем. Ну, кирдән әйләнеп кайттым. Ну, уже икенче гимназияга инде. Хәзер димәк сез икенче гимназиядә. Әйе, икенче гимназиядә. Укытасыз. Әйе. Укытам. Ярар, әңгәмә безне соңрак дәвам итәрбез. Безнең бит инде сәләт янып тора, сәләт сезнең сәләтегез инде аңлашыла нинди җырлап бирәсез безгә бүген. Һәм беренче композициябыз татар телендә түгел дип беләм. Әйе, украин телендә. Рәхмәт, тыңлап карыйк әле. Ой, у вишневом саду. Рәхмәт. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ви мене все не пускав. Милий ти ми, прошу тебе, зоря зійшла, впусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, чому розплетена коса, он на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, їх подруга розплела, он на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Афәрин, афәрин. Берәйбердән аңламадым. Монда бер кызны кая бер чыгармыйлармы? Әйе. Нәрсә турында җырсың? Аңлыйсызмы үзегез? Аңлап җырлыйсызмы? Ниндидер согышлы җыр, әйме? Әйе, бу не динде бу. Егет күреп, егет белән аралашып, күрешеп, анасын Аңлашылды, мәхәббәт турында җыр. Мәхәббәт турында, әйе. Украин халык җыры бит бу. Әйе, моның неләре сүтелгән була инде, юк, анасы сорый инде, юк ди, инде егет. Юк ди, мен дус кызым шиште ди неләремне. Шундый, шундый мәгънәдә инде. Ну, аңлап җырлыйм, әйе. Аны хәтле авыр түгел инде. Яхшы, ярар, рәхмәт. Чыннан да җырның мәгънәсен аңламагач авырдыр җырларга. Шулай. Ул җырчының һәрбер менә үзенең нее бар шундый үзенчәлекле. Һәрбер кешенең бит инде үз тавышы бит инде бер карасаң инде. Менә әгәр дә ул үзенең хисләрен, композиторның язган фикерләрен, әгәр дә ул тапшыра алмый икән ул кеше нигә инде тыңлаучыларга. Әйе, тыңлаучыларга ул сәләтле түгел дигән сүз ул. Әгәр дә менә инде ул тапшыра белергә кирәк. Тапшыра белергә кирәк, Аңлап җырларга кирәк. Аңлап, белеп, нитеп. Менә шул белергә кирәк дигәннән, сез бит инде бүгенге көндә икенче татар гимназиясендә укытасыз. Әйе. Анда инде ничә ел эшлисез, димәк? Менә 5 ел булайын, 5 ел эшләнгәнгә. Гомумән, менә миңа калса күп кенә кеше уйлыйдыр, музыка дәресе нигә кирәк ул балаларга? Гомумән, кешегә музыка дәресе нигә кирәк? Мин бит анда машина йөртүче булам, мин химия эшләргә барам, миңа музыка нигә кирәк? Шуны аңлатып китегез әле. Без ул дәрестә, җыр дәресендә без ял итәбез. Балалар ял итә, ничек ял итә? Менә бу тег математикадан, нидән, анда теге төп фәннәрдән ял итәбез. Җырлыйбыз. Бетховенны тыңлапмы? Әйе, о кирәк ул нишлә? Аларны тыңлап, җырлап, анда күрсәтеп, ничек җырларга дөрес кирәк икәнен аңлатып шул. Гомумән, андый проблема юктыр икенче гимназиядә, дип беләм. Юк, җырлыйбыз. Сәләтле балалар. Әйе, сәләтле балалар. Җырламый торган бала юк. Бөтен кеше дә җырлый. Бөтен кешедә тавыш бар. Теге әлеге дә баягы аю. Юк, колагын таптый торган. Йөрәтергә була. Буламыни? Була. Менә тамашачылар. Сез үзегезне җырлый белмим дисез. Җырлый белмәгән кеше душта, я мәсәлән, савыт саба җылаганда барыбер җырлый икән, әйме? Әйе. Музыка бит ул бөтен җирдә. Йөрисеңме син, йоклыйсыңмы син дигәндәй. Мин үземне искә төшерәм, мин икенче гимназиядә
3-4 ай укыдым. Анда безнең музыка укытучысы, мин бәләкәй бала, ләкин гомер буена истә калды. Шундый бер аның фикере, музыкасыз яшәргә мөмкин түгел дигән. Без бит ансыз яши алмыйбыз берничектә. Без аның белән бәхәсләшәбез, бәләкәй балалар бәхәсләшә башладык аның белән. Ничек инде ул бит ризык түгел, һава түгел ул. Менә ул фикерне мин бүген генә аңлыйм, чыннан да музыка безнең бөтен дөньябызда, бөтен дөньябызда ул тирәбездә музыка. Һәм җырлап яшәсәң, музыка тыңлап яшәсәң рәхәт бит. Җыр бит ул күңелдән бара, ул менә күңел белән теге кешенең күңелендә төрле ниләр була бит. Инде композиторда бит яза бит, инде каян алсын инде ул аны. Үзенең бәлкем берәр ишеткәнме соң анда или Бер көн генә ишеткән фикер, мин бит проводник кына ди, миңа җибәрәләр тегендә. Мин проводник кына ди, мин язып кына утырам ди. Менә сезгә үзегез юл күрсәткән укытучы бит инде, сез шулай дип сөйләдегез. Сез дә үзегез менә шушындый сәләтле балаларны күреп, аларга берәр ничек юл күрсәткәне бармы әле? Бар, әлбәттә. Менә мәсәлән 5нче мәктәптә. Шунда ук булдымы ни? Шунда ук булды. Шамил хәзер ул Нардуганда не җырлап йөри ул. Шамил, Беләбез аны кешене. Минем укучымы ул яныма килде. 9нчы класс. Кай барга? Мен әйтәм, җыр буенча барыйммы ди инде. Кай барыйм? Мен әйтәм, башта производствога барды, һөнәр ал башта, анасы мәйтем җырын карарсың, мәйтем ул сиңа комача бирмәячәк, анда инде үзең карарсың, ничек интегрия икән. Анда син, әгәр дә синең һөнәрең бар икән, эшең бар, син үзеңнең сәләтләреңне, ниләреңне үзең итә аласың. Бүгенге көндә Бүген менә бүгенге көндә менә сәләтле балалар, кызлар бармы? Бар, сорыйлар, яныма киләләр. Кызлар, егетләр. Әйтәм, менә шулай дип ниткәнем юк. Отказ биргәнем юк. Һәр вакытта булышам, һәр вакытта да яныма килеп сорыйлар, киңәшләшәләр. Нинди җырлыйм, ничек җырлыйм дип инде шулай. Булай үзегез вокал дәресләре, шундый аерым дәресләр бирәсезме? Аерым дәресләр хәзерге вакытта бирмим. Бу җыр дәресе барам инде хәзер үземне карыйм күбесенчә. Ансы да кирәк. Ярар, икенче җырыгызда бар бит белүемчә. Нинди җыр? Иркәннең репертуарыннан була инде бу. Яшәргә ирәт йөрәк. Bir yağında kıya, bir yağında upqın, yürekке qadalğan, oşup ülken uqına. Arıdı yürek, arıdı minen arıdı, yutup zarutna, jayı barukna. Min siňa kirek, meni bugün sin miňa kirek, yaňadan yaşarga Gitmem yerden ya taraflardan Birmem yürekni salıp taptarga Jirkide bere şey kalmem Söz kide bere aklanmam Şanıga ağırık hünerimle hatırda juyam Kiseklep jayam, yürekne kiseklep jayam Kiseklep jaydım, şatlıklarını da, bəxtlərini də Jaydım kiseklep, soğukmaklardan zor yollarga şığar kış girek Alıp barıdı mine yürek, barını şiteklep Min siňa kirek, meni bugün sin miňa kirek Yaňadan yaşarga ýürek, yaňadan ýürek Jelletmem, kütmem ýerdemler ýat taraflardan Birmem ýürekni salyp taptarga Рахмат бик зур.
Мында бурындалгычлар инде, тамашачылар телевизор артында отыралар, браво дип. Инде тапшырыбыз ахырында әйдәгез тамашачыларыбызга, сезгә, сезнең өчен җан атучы кешеләргә бер әйтер сүзегез бардыр. Җырлап яшәгез. Һәр вакытта күңелегез якты булсын. Шу. Кыскалык. Рәхмәт бик зур, инде сезгә уңышлар телибез, иҗади уңышлар, эшегездә уңышлар. Инде чыгыш ошаса, гадәттәгечә тавышлар бирә башласагыз була. Кызганыч проектыбыз ахырына якынлаша. Инде сезгә мөхтәрәм тамашачыларыбыз мөрәҗәгать итеп нәрсә әйтәсе килә. НТР Татар Лайф аккаунтына кирип, сез барлык катнашучылар белән кабат таныша аласыз. Әле танышу гына түгел, иң лаеклысы өчен тавышыгызны да бирергә онытмагыз. Бүгенге менә шулар, сезнең белән Илья Шәяхмәтов иде. Барыгызга да уңышлар теләп, киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.